إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмед, сәнәләребез булса иде. Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән әгәр дә кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук, әгәр дә Аллаһы Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухаммад бин Абдулла аның колы һәм илчесе. Саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Зыян белән файда турында үземә һәм сезгә искә төшерергә идем. Бухари җинтегендә килә, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әл-муслиму ман салима аль-муслимуна мин лисанихи ва ядихи". Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, мөселман шул булыр, кемнең кулларыннан һәм теленнән калганнары имин кала. Ягъни мөселманның кулыннан һәм теленнән калганнарын зыян күрми дигән сүз. Шуңа күрә башлыйм мин зыяннан. Кайчакта без Аллаһның рәхмәте белән намазларыбызны торгызабыз, нәфелләрне күтәрәбез. Әлхәмдүлилләһ, гомрә, хаҗ кылабыз. Кайчакта изгелек, изге гамәлләр кылабыз һәм Шунда ук җәмәгать үзебез дә уйламыйча, кайчакта хискә бирелеп, ачуга бирелеп, менә шунда гөнаһ та кылабыз. Тел белән һәм кул белән. Әмма пәйгамбәребез әйтте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, мөселман шул ди, кемнең кулыннан һәм теленнән калганнары зыян күрми ди. Шуңа күрә һәрберебез үзебезгә карыйк. Үзебезнең гамәлләребезгә карыйк. Үзебезгә хисап кылыйк, җәмәгать. Әйе. Һәм әйтәм бит, теге әби хаман искә төшә инде теге хәдис. Кайчан пәйгамбәребезгә килә бер төркем һәм сорый. Безнең арабызда бар шундый кеше. Төннәр буе намаз укый, көннәр буе ураза тота, әмма күршесенә тел тидерә. Ля хайра фиха хи финнар. Юк аның хәерлесе ди. Ул җәһәннәмдә ди. Бу хадис актуаль бүген җәмәгать. Чөнки без Аллаһның рәхмәте белән намазны өйрәндек, динне өйрәнеп барабыз. Сакал үстерәбез, түбәтәй киябез, озын итәк капланабыз, әлхәмдүлилләһ. Тышкы кыяфәтебез, әй, гамәлләребез, гыйбадәтләребез Иншалла, сөннәт буенча, иншалла, дин буенча, әмма ләкин әйтәм бит, кемгәдер тел белән зыян китерәбез. Һәм инде тел афәте күп, тел гөнаһлары ул күп ул, җәмәгать. Шуңа күрә мин бер-икене генә әйтеп китәм. Гайбәттән инде башлыйм, чөнки гайбәт, җәмәгать, ул бигрәк куркыныч, бигрәк зур гөнаһ ул. Машалла, син дәрескә йөрисең, кичке дәресләргә йөрисең син, машалла, вагаз тыңлыйсың. Әмма кемдер турында, үзеңнең кардәшең турында сүз йөритәсең. Аның гайбәтләрен сөйлисең син. Һәм карагыз, Аллаһ каршында тәүбә кылып кына син котыла алмыйсың икән. Шул кешегә барып, беренчедә анардан гафу үтенергә тиешсең син. Җиңел генә котылмасың. Шуңа күрә әйтәм бит, телнең афәтләре күп. Хәтта үзебез аңламыйча да, монда мәчеттә, субханалла, менә мин Аллаһның рәхмәте белән бүген мөнбәрдә басып торам. Теге җомгаларда мин анда артта тыңлап утырам имамны. Әмма безнең арабызда бар шундыйлар, кем сөйләшеп утыра. Ә сез беләсезме, хәдис буенча, әгәр дә син хөтбәне тыңлап утырасың икән һәм кемдер сөйләшеп утырса, син хәтта анарга тавышламагыз дип әйтергә дә әйтә алмыйсың. Җомгаңны бозасың син ул вакытта. Без беләбез, ураза бозыла, намаз бозыла. Менә шул тел зыяны белән Син үзеңнең җомгаңны бозасың. Бу бик җитди мәсьәлә. Ул менә монда гына ул, янәшә генә ул йөри. Ул тел зыяннары. Әйтәм бит, хәтта сөйләшү, хәтта шул ук телефонны сүндермәү. Ул кардәшеңнең хушуклыкны намазда боза. Синең аркасында. Син сәбәпле. Син тавыш чыгарасың. Мәчет, мәсҗиде, мә сәҗдә кылыр өчен урын. Мәчеттә син гыйбадәт кыласың. Мәчеткә син киләсең, син дөньяны онытырга тиешсең. Балаңны китерәсең икән мәчеткә, өйрәт ничек намаз укырга. Үзең кырында куй. Аллаһу әкбәр дип баскач, балаң синең кебек сиңа карап намаз укысын. Ул өйрәнсен. Ул зыян китермәсен. Кардәшеңә зыян китермәсен. Бу гади кагыйдәләр, җәмәгать. Әмма ләкин һәр көнне, һәр көнне ул кабатлана һәм шуңа күрә инде мин борчылып, иң беренче сезнең өчен, чөнки сез монда киләсез. Эшләрне калдырып, дөньяларны калдырып, гаиләләрне калдырып киләсез монда намаз укыр өчен, ә кемдер зыян китерә. Алла сакласын. Шуңа күрә тел белән зыян китерү җәмәгать, анардан имин булыйк, сакланыйк җәмәгать. Хәтта әйтәм бит, үзара Хәтта Коръән укыйсың син. Тәртип бозмыйча. Әйе. Коръән укуның да тәртибе бар, җәмәгать. Һәм әйтәм бит, һәрберебез борчылырга тиеш. Мин үземнең тавышым белән, сөйләшүем белән кардәшемә зыян китермим икән. Дип һәрберебез борчылырга тиеш. Белмим кая, өйдәме, урамдамы, монда мәчеттә шулай булырга тиеш. Хәзрәт тә борчылсын, гыйлем иясе дә борчылсын, кайчан, кайчан ул фәтвә чыгара, кайчан ул хөкем чыгара, кайчан ул җавап бирә. Җавап биргәндә ул уйларга тиеш, нәтиҗәсе нинди булып бетер. Ахыры ничек булып бетер синең фәтвәңең? Бу бик җитди мәсьәлә, җәмәгать. Кайчакта әзрәк укып, белеп, күпмедер гыйлем алып, без җавап бирә башлыйбыз. Кемгә? Ну, безнең туганнарыбызга, безнең дусларыбызга, кем бөтенләй бер нәрсә белми динебездә, без җавап бирә. Туктале. Ашыкма. Үлчәп, чамалап. Бәлки син ул җавапны бирергә дә тиеш түгел. Җибәр хәзрәткә. Җибәр мәсьүл кешегә. Хәзрәткә генә түгел, мәсьүл кеше. Безнең мәчеттә монда хәр гыйлем иясе, хәр хәзрәт аның үзенең вазифасы бар. Ул алган үзенең өлкәсен һәм шуны алып бара. Калганына кысылмый. Шуңа күрә гаилә мәсьәләсе булсынмы ул? Анда тиҗара, бәйя, ягъни ниндидер сделкалар сатасың, аласың мәсьәләсе буенча. Ә алар бар җәмәгать, проблемалар бар. Шуңа күрә әйтәм бит, һәр кеше аның хас гыйлеме бар, шуңа күрә гыйлем алыгыз. Үзегез иң беренче һәм сорау булса, җавап бирергә ашыкмагыз. Белгән гыйлемле кеше җавап бирсен. Кул белән зыян китерү. Мин хәзер сугышу турында әйтмим инде, җәмәгать. Кардәшләр бер-берсе белән сугышырга тиеш түгел. Әй бит. Һәм хадис искә төшә, аль-муслим аля муслим харам, малуху ва дамуху ва ирдуху. Ягъни кардәш икенче кардәшнең канын чыгара алмый, сугышып кул күтәрә алмый, Алла сакласын. Әмма ләкин гади-гади безнең янәшә генә булган Зыяннар, ул да булса менә монда парковкада машинаны ничектер кардәшеңнең машина каплап кую. Бу бит субханалла. Әлбәттә, ул ашыгадыр каядыр. Әлбәттә, ул изгелек кылам дип Ашыга, әмма ләкин синең кардәшең чыкканда нәрсә, машина чыга алмый. Һәм син аңа зыян китерәсең шуның белән. Шуңа күрә үлчәп, чамалап бер-беребезне сөйләшкән чакта яшьләр зурларны күрсен. Брат дип кенә түгел, абый бәлки ул сиңа. Белмим, менә минем өчен миннән бер, ике, өч яшькә зур булса, кеше мин аңа абый дип әйтәм. Брат, брат әлбәттә. Хазрат, брат. Әмма ләкин бар абыйлар, абзыйлар, әй, хөрмәт булырга тиеш. Һәм безнең балаларыбыз безгә карый. Ничек без сөйләшәбез? Ничек без, менә балалар хәзер анда аста ничек сөйләшә? Кемнең балалары ул, мин белмим. Ничек без өйрәнәбез дингә? Ничек без намаз укыйбыз? Ничек без Аллаһка гыйбадәт кылабыз? Бөтенесе күренә, җәмәгать. Шуңа күрә игътибар булыгыз, бер-берегезгә зыян китермәгез. Шуңа күрә һәрберебезнең, әйтәм бит, гел борчулы булырга тиеш. Кардәшемә зыян китермим микән? Аны комачаулам микән мин дип. Менә гел-гел безнең шундый, әйе, төрле хәлдә сөйләшкәндә, аралашканда, каядыр алып барганда, каядыр сәфәргә чыкканда, бергә яшәргә хаҗда булганда искә төшерегез, кем монда хаҗда булды? Күбесегез белә. Иң зур сынау ул таш атуда түгел. Иң зур сынау ул тавафта кылу түгел, җәмәгать, ул нәрсә? Бер-беребезне сабыр итү. Кардәшеңне, сакаллы кардәшеңне, субханалла, хаҗда сабыр итү. Иң зур сынау шул, автобуста барасыңмы син, аэропортта бармы син, кая гына булмасаң да, хаҗның сынавы иң беренче шул. Әйткәненә сабыр итү, әй, җавап биргәненә сабыр итү. Шуңа күрә без шулай сыналабыз, җәмәгать. Бу бик җитди мәсьәлә. Бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә юл биреп, кайчакта ачуыңны тотып, дәшмичә, җавап бирмичә, әйе, матур итеп арана, араны төзү, җәмәгать, ул безнең өстебездә. Һәм файда турында да әйтеп китәм, җәмәгать. Файда китерү. Ан ибн Умар радияллаху анху أن رجل جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي أي الناس أحب إلى الله дип Хәдистә килә, Ибн Гомер, Ибн Гомар, Алла разый булсын анардан, җиткерә безгә, көннәрдән бер көнне пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вәсәлләм килә бер кеше һәм сорый: "И Расулуллаһ, Аллаһ иң яратканнары, иң хәерле кем алар?" дип сорый ул. Кем алар? Ягъни аларның нинди сыйфатлары? Һәм инде Расулыбыз саллаллаху алейхи вәсәлләм җавап бирә. Ахаббу наси илаллахи анфаухум линнас. Анфаухум линнас җәмәгать. Иң Аллаһ Тәгаләнең иң яратканнары кешеләргә файда китергәннәре. Кешеләргә файда китергәннәре Аллаһ каршында иң яратканнары җәмәгать. Һәм хадис озын, шуңа күрә мин дәвам итәм. Кардәшеңә карата ярдәм күрсәтеп, куанычлык китерү. Үзеңнең кардәшеңә куанычлык китерү. Мин хәзер, без хәзер генә зыян турында әйтеп киттек, шулай бит инде. Анда озак туктамадым, чөнки теге күңелебез төшмәсен. Мин әйтәм хәзер файда турында. Кардәшеңә файда китерү турында. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, иң яраткан кешеләр ди. Кем кардәшенә һәм гомумән кешеләргә файда китерә. Һәм нәрсә белән? Куанычлык китерү, ярдәм белән. Аның бурычларын, әҗәтләрен кайтартырга, кайтартырга булышу. Ул ач булса, аны ашату. Аның бер кайгы булса, аны тынычландыру, аңа терәк булу. Терәк, ягъни опора, русча әйтмешли. Менә нәрсә дә җәмәгать. Менә гади нәрсәләр. Хәтта синең матди яктан да ярдәм итә алмасаң, син аңа килеп киңәш бирә аласың. Аның аның күңеле йомшарсын, син әйткән сүзләреңә. Аны тынычландырасың син. Шуның белән җәмәгать син аңа файда китерәсең. Дөреслектә, пәйгамбәребез әйтә салсам, дөреслектә кардәшнең авыр хәлен җиңеләйтү минем мәчеттә, ягъни пәйгамбәребезнең мәчетендә салсам, Мәдинәдә Рамазанда иктикаф кылудан хәерлерәк. Карагыз. Рамазан аенда без тырышабыз иктикаф кылырга. Ә Мәдинәдә Пәйгамбәребезнең мәчетендә, әлбәттә, бу бит инде хыял. Анда барып, анда иктикаф кылып, гыйбадәт кылып, шунда вакыт уздыру. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаху әйтә, кардәшеңә ярдәм итү Шул Рамазан аенда иктикафтан да хәерлерәк. Карагыз, машалла. Ә кем кардәшенә карата үзенең ачуын туктатыр, Аллаһ Тәгалә шул кешенең гөнаһларын яшерер. Ә кем кардәшенә нык ачуланып, менә Кайчакта шулай хискә бирелеп нык ачуланасың бит инде кардәшеңә кайчакта. Нык ачуланып, шул ачуын чыгарыр урынына сабыр итсә, кыямәт көнне шул кешегә Аллаһ Тәгалә йөрәгенә тынычлык салыр. Менә Кайчакта, әйтәм бит, ачу килә, син тизрәк җавап бирергә тырышасың, нәфесең тыныч түгел, тизрәк чәчрәтеп кайтарырга кирәк, әмма ул вакытта син Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итәсең. Бу җиңел, әлбәттә, түгел, әмма ләкин шул җиңел булмаган өчен Аллаһ Тәгалә безгә шундый әҗер-саваплар бирә, җәмәгать. Һәм кем үз кардәшенә ярдәм итеп изге юлга чыккан булса, Аллаһ Тәгалә шул кешенең тайгаклы көнне, тайгаклы көн җәмәгать инде ул кыямәт көне, аякларын нык итер. Менә шундый озын хәдис. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм шул хәдис белән безгә аңлата, без бер-беребезгә ярдәм итәргә тиешбез. Файда китерергә тиешбез. Бер дә, әлбәттә, зыян китерүдән сакланырга тиешбез, Алла сакласын. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә файда китүчеләргә үзенең мәгъфиратын, рәхмәтләрен чиксез бирә. Җәмәгать һәм шуңа дәлил бар, ул да булса, без һәрберебез беләбез аны. Ул да булса, шул ук әйтәм бит. Мисал өчен китерәм, әгәр дә без файдалы булырга телибез икән, без нәрсә эшлибез? Нәрсәдән башлыйбыз без? Әлбәттә, башлыйбыз файдалы булырга дин өчен. Иң беренче иманыңны сакла. Гыйлемеңне арттыр, дәгъват кыл. Кешеләрне дингә өндә. Изгелектә катнаш. Әти-әни өчен файдалы бул. Ярдәм белән булышып, вафат булса, дога кылып. Алар безнең догаларыбыздан мохтаҗ, шуңа күрә әти-әни өчен дога кылу җәмәгать, әлбәттә, исән чакта вафат булса, безнең өстебездә. Гаилә өчен файдалы бул. Тәрбия бирү. Дәрес, гыйбадәттә катнашу һәм балаларны өйрәтү гыйбадәткә ул файда күрсәтү үзеңнең гаиләңә. Чөнки әгәр дә син, машалла, шул хәтле мәшгуль, эштән кайтасың, ә балаңа синең игътибарың юк, Балаңа игътибарың булмаса, ул гыйлемсез кала. Көн үтә, ике көн үтә, атна үтә, син бер нәрсә бирмичә калдың. Тап син 20 минут көненә. Балаңа ике сүз әйт. Шуның белән тәрбиялисең. Һәм әлбәттә, синең тәрбияң иң беренче сүздә түгел, гамәлдә. Үзеңнең тормыш иптәшеңә күрсәтәсең мөнәсәбәт тиешле. Аннан соң әлбәттә, балаңнан да шуны таләп итә аласың. Һәм балаларыбызга кайткач инде бигрәк тә үзем борчылам. Үземнең дә балаларым бар. Әмма ләкин аларны да файдалы булырга без өйрәтергә тиешбез. Һөнәр сайлаганда, мисал өчен. Файдалы, файдалы бул. Кардәшләргә файдалы бул. Кешеләргә файдалы бул. Кем? Кем буласың? Педагог буласың, бик әйбәт, яхшы. Укытучы. Мин менә безнең кардәшләрне күрәм, мин, машалла, күзләр чыга. Безнең сакаллы, машалла, кардәшләр, алар мәктәптә укытучылар булып эшли. Уйлап карагыз. Укытучылар алар, машалла. Аларга 30-40 бала карый. Аның авызыннан хәерле сүзләр чыга. Аның холыгы аларга тәэсир итә. Шуның белән алар шул балаларга файда китерәләр. Безнең кардәшләребезне күрәм, врачлар аларның арасында бар, табиблар, машалла, күпме кеше алар аша үтеп китә. Ул табиб ул, ул каршы ала, утырта, сөйләшә аның белән. Аның авызына хәер, хәерле сүз чыга, бисмилла чыга, әлхәмдүлилләһ, борчылма. Аллаһ Тәгалә шифа бирә. Менә ул табиб. Менә ул өндәү дингә. Менә ул чисталык. Шуңа күрә, әйе, балаларыбызга өйрәтик. Әйе, шундый һөнәрне сайлыйк. Шуңа күрә кемдер Аллаһның рәхмәте белән укытучы, кемдер табиб, кемдер конструктор, архитектор Аллаһның рәхмәте белән. Шәһәребезгә өйләр төзи, мәчетләребезне күтәрә. Кемдер пожарный, машалла, МЧС, сакаллы җегет, бисмилла. Аңа карап калганнары да дингә тартыла. Ул файда китерә, реальный файда китерә ул. Шуңа күрә җәмәгать файдалы булыйк, файда китерик. Әйтәм бит, балаларыбызны да өйрәтик файда китерергә. Балаларыбызны өйрәтик иң беренче. Әйтәм бит, өлкәннәргә, укытучыларга, туганнарга, зурларга хөрмәт белән булырга. Һәм инде шул үзе менә шундый мөнәсәбәт ул үзе файда китерә. Чөнки менә бер мәктәптә, мисал өчен, бит аны әйтәләр инде, аның хәзер исемен әйтмим, шундый ул теге элитный, анда инде шундый бай кешеләрнең балалары укый. Анда русча әйтмешли очень строго. Анда әдәп, әхлак, дин түгел, светское образование алалар. Әмма анда бер-берсенә зыян китермиләр. Нинди генә теге әдәпсезлек, әдәпсезлек бала килсә шунда бит, ул карый калганнарына, ул үзене тыя башлый. Үзгәрә башлый ул. Ул үзе шундый, шундыйга әйләнә. Ул әйтер алдыннан чамалый, ул уйлый, ул дөрес әйтәме хәзер, юкмы? Шуңа күрә, субханалла, без бит күпме китап укыйбыз, күпме Коръән укыйбыз, күпме хәдисләр укыйбыз, ә үзгәрергә авыр безгә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм дигән сүзләрне, менә бүген ишеткән сүзләрне без тормышка ирешик, җәмәгать. Күршеләр өчен файдалы булыйк. Кайчакта кайтабыз эштән арып, машалла, без бит арыдык. Без бит хәзер ял итәргә тиешбез. Вак 15 минут. Топ. Подъездыңа чыгып кара әле. Лампочканы алыштыр, лампочканы. Куй, якты булсын. Якты булсын, Аллаһ ризалыгы өчен. Ал себерке. Себереп куй әзерәк площадкаңны. Аллаһ ризалыгы өчен. Кирәкми сиңа аны теге кемдер мескен апалар аны җыештыручылар. Иртәннән бирле эшлиләр алар. Аллаһ ризалыгы өчен. Әлбәттә, син лампочканы алыштырганда кемдер күрсә әйтер, әйтер сиңа, нәрсә син куй инде бер энергосберегающий куйсаң, или светодиодный, андыйлар булыр, киңәш бирүчеләр. Син хотя бы, русча әйтмешли, гади лампочканы борып куй, 15 сумга. Якты булсын. Әмма ләкин шуның белән син файда китерерсең. Үзеңә иң беренче, үзеңнең күршеңә Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә каядыр теге мәдрәсә бетерергә кирәкми, җәмәгать. Каядыр, белмим, акыллы ниндидер югары йортларны бетерергә кирәкми. Бу гади эшләр. Гади эшләр бу. Шуңа күрә әйтәм бит, Аллаһ ризалыгы өчен эшлик. Шәһәреңә, йөргән мәчетеңә файда китер. Әмма файда китерер алдыннан беренче зыян китермә. Әй бит, анысы да бар. Шуңа күрә әйтәм бит, Аллаһның рәхмәте яусын. Утырабыз, тыңлыйбыз. Җылы да бар, коры да, чиста да. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын. Менә Барок мәчетен эшләп бетерәбез инде, менә әзрәк кенә калды. Һәрберегезнең шунда хезмәтегез кергән. Әлхәмдүлилләһ. Яктырып тора хәзер менә звук теге, ни, тавышларын да көйлибез дә иншалла. Аннан соң инде анда да менә шулай халык җыелып, анда да менә шулай кардәшләр бергә-бергә намазларын торгызып, иншалла, иң беренче үзләренә һәм инде үз кардәшенә һәм үз авылына, иншалла, файда китерерләр, иншалла. Шуңа күрә әйтеп башладым да әйтеп бетермәдем, Аллаһ Тәгалә менә ошбу гамәлләр өчен аның ул аны гади гамәл итеп кенә кабул итми. Әйтәм бит, ул аны югары зур гамәл итеп кабул итә. Һәм кайберләрен садакату җари итеп кабул итә. Уйлап карагыз. Сезнең файдагыз ул тик кенә калмый ул. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне калдырмый. Бөтенесе язылып бара. Һәм кыямәттә безгә ул җитмәс, шул гамәлләр. Һәм искә төшерәм садакату җариянең Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, өч нәрсәне, өч нәрсәне бу дөньяда калдырсаң, вафат булсаң да, ул сиңа файда китерә. Син файда китерәсең, сиңа файда кайта. Вафат булсаң да, барып тора. Беренчесе нәрсә ул? Гыйлем бирү. Гыйлем бирүдә ул хәтта доганы өйрәтү, әй бит, күршеңә, дустыңа бисмилланы әзрәк өйрәтәсең, өч, өч сүзне. Сиңа аннан соң файда китерә, машалла. Вафат булсаң да сиңа барып торачак. Мәчет төзелешенә катнашасың. Күпер төзисең микән, чишмә ачасың микән, юл гел себереп торасың, кеше йөри, файда ала, сиңа бара, әҗер савап бара туктамыйча. Һәм инде изге бала калдыру дигән сүз ул дога кылучы баланы калдырасың. Бу дөньяда аны өйрәтәсең догага. Һәм ул синең өчен вафат булсаң да дога кыла. Шуңа күрә мин менә бу хәдиснең күбесен сезгә бүген э, тәкъдим иттем һәм искә төшердем. Әлбәттә, иң беренче үземә. Шуңа күрә җәмәгать файдалы булыйк. Иң беренче бер-беребезгә зыян китермик. Һәм инде тырышыйк бер-беребезгә файда китереп, мәчеткә, кардәшләргә, шәһәребезгә, иншалла, һәм туганнарыбызга. Акулю каули һада ва астагфиру ли ва лакум.